Табиблар сентябрь һәм октябрь айларын гриппка каршы прививка ясату өчен иң кулай вакыт дип саный. Халыкка жайлы булсын өчен метро станцияләре, сәүдә үзәкләре янында махсус мобиль пунктлар эшли. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Я специально ждала, когда откроют. Халыкның чиратның булмавы булган очракта да азлыгы җәлеп итә. Шуңа да башкаланың 4 җирасты станциясе янында кабат мобиль прививка комплекслары эшли башлады. Сегодня сделала и от ковида, и от гриппа. У нас Бүген бер юлы ковидтан да, грипптан да ясаттым. Барысына да киңәш итәм. Прививка кадаткач бөтенләй авырмадым. Җәмәгать урыннарында вакцина ясату нәтиҗәле ысул. Элек мобиль комплекслар көнгә 200 ләп кеше кабул итте. Хәзер дә теләүчеләр ким түгел. Хәзер курку юк, нәрсә булачагын беләм. Хастаханәгә бару җайсыз, анда авыру йоктырырга мөмкин. Шуңа күрә мин монда килдем. Грипптан Савигрипп, COVID-19-дан Спутник V вакцинасы шул исәптән борын аша сиптереп тә ясатырга мөмкин. врач обязательно посмотрит. Табиб һәр мөрәҗәгать итүчене карый, температурасын, кан басымын үлчи, аллергиясе, хроник авырулары булу-булмавын ачыклап, нәтиҗә ясый. Вакцина ясату өчен полис, СНИЛС һәм паспорт кирәк. Мобиль пунктлар Җиңү проспекты, Кәҗә бистәсе, Яшьлек һәм авиатөзелеш метролары янында урнашкан. Эш сәгатьләре көн саен иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр. Мөршидә Җиһан, Александр Шмагин, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.